Dünyada ideal kişiler yok. Her kişinin oңай һәм тискәре яклары бар. Иң мөһиме, аларны вакытында күреп, аларны төзәтү ягына бара белергә кирәк. Бүгенге тапшыруыбызда да җырчыларыбызның үзләрендә яратмаган сыйфатлары турында сөйләшәбез. Кайсы җырчыбыз үзен гадел бәяли, ә кайсылары үзләренең тискәре якларын күрми? Әйдәгез, бу сорауга ачыклык кертик. Эфирда топ клип хит парады. Минем исемем Рената Тый. Güzel, nazlı, иң мөһиме, тырыш һәм талантлы җырчыбыз Зәринә Асылкаевага уңышлар телибез һәм хит парадыбыздан бүген озатабыз. Җәйгеләре шау-шашкәдә, кара нинди матурлык, минем күңелемдә шундый, вакытны туктатырлык. Калык шушы матурлыкта, калык шушы җәйләрдә, риза ялган мәхәббәтне җырлар идем көйләргә. Син генә, син генә, син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Син кирәгем белгәнә. Тантаналы дулкынландыргыч мизгел. Хит парадыбызда однабызның премьерасы. Бүгенге барлык алкышларны сиңа бүләк итәбез. Шакларымда ярак
Азалия Валиева хит парадыбызны дәвам итә. Бизнес-леди җырчыбыз үзенең юмартлыгы белән канәгать түгел. Кайчакларында бурычка биреп торган акчасын да кире сорарга ояла. Күп чакларда юк дип әйтәсе урыннарда кешеләргә баш тарта алмый. Азалия җырчыбызның тискәре сыйфатлары белән таныштык. Димәк, бирегә үзен чакырабыз. Шақлар була дөньяларда, бәхеткә тулы назлы көннәрдә, күңелне кырып йыртыр төннәрдә, күз яшы туктамаган мәлләрдә. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Ауыр, ауыр, ауыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Гомер юлын узган чакта дустым, булсын таянырга якын кешең, мәңгелек йорт ишеген син ачарга. Ашыкма достым җирдән китәргә. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Илмира Калимуллина үзенең тискәре сыйфатын әйтеп тормаса да, барысы да билгеле. Җырчы кызыбыз ял итә белми. Кайгырма, Илмира, бу сыйфат белән көрәшергә дә кирәк түгел. Иң мөһиме хезмәтеңнең нәтиҗәсе күренә. Алдагы баскычны бүген үзеңә тапшырабыз. Җилләр исә суларга, кояшны аялыштыра. Кайдандыр галәм түреннән йолдыз нуры агып тора. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы
Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Кер, кара һәм яраткан җырчың өчен тавыш бир. Алар һич шиксез көтә. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширәм, киткәндә ярты күңелне шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Динә Вәлиева гадәттәгечә уңышлы урында урнаша. Ә үзеңдә яратмаган ягы ул мин артык хыялый кеше. Кайчакларында хыял дөньясыннан чын барлыкка кайтуы авыр ди ул. Үзенең клибында да "Китмә хыялым" дип җырлый. Әйдәгез, карап китик. Мин синең сүрәтеңне хыялда тудырдым, йөрәктән ут алып шифалы төнердем, карашың
Шақырды ераққа Қиялым мезгілім жетер ме ұзаққа Кетме қиял, кетме тағыларым Yazmışında nega tabılmadı Gitme hıyal, gitme dağlarım Yazmışında nega Çık yoluma Şu kadar susadım nasıl acılığına Yaratam diyermen karşına yıgırım Yaşar bir var bulup Kıhıtken dörünüp Gitme hıyal, gitme dağlarım Yazmışım da nega tabılmadı Gitme hıyal, gitme dağlarım Yazmışım da nega tabılmadı Gitme hıyal, gitme dağlarım Yazmışım da nega tabılmadı Венера Шамиева, мен йокларга соң ятам. Көн сайын иртәрәк йокларга үз-үземә сүз бирәм. Ләкин балаларны йоклаткач, икенче сулыш ачыла. Тынычлыкта уйлана, салмак кына утта матур музыка тыңлап, ирем белән озаклап, тәмләп шәйләр ичеп кич утырабыз. Шәл бәйләп, китап укып, ярты төн узганын сизми дә калам, дип әйтә безнең җырчыбыз. Аш булудан яки тәрбияләп үстерү мәшәкатеннән куркып, балаларыгызны үтермәгез. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Коръән. Һәр нәрсәнең үз вакыты җирдә. Барысы да Ходай каршында. Аллаһдан изге бүләк булып, җан ярала йөрәк астында. Һәрбер сабый үз бәхете белән
Язмышларны шикли ялгышлар. Саклана күр зинхар зур ялгыштан. Синең кулыда яңа язмыш бар. Һәрбер сабый үз бәхете белән. Аяк баса тормыш таңына. Туар сабыйыңның гомрене эзләп. Ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Илаһи нур иңәр күңелеңә. Сабыйыңны алгач кулыңа. Изге фәрештәләр фатихасын. Саклар сезне гомер буена. Һәрбер сабый үз бәхете белән. Аяк баса тормыш таңына. Туар сабыйыңның гомрене эзләп. Ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Һәрбер сабый үз бәхете белән. Аяк баса тормыш таңына. Туар сабыйыңның гомрене эзләп. Ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Татьяна Ефремованың да бер тискәре сыйфаты бар икән. Ул кешеләргә юк дия белми. Ул барысына да хәлен килгәнчә ярдәм итәргә тырыша. Бу сыйфатның тискәре яки уңай булуын төгәл әйтеп булмый, ләкин кайчакларында юк дип әйтә белергә дә кирәк. Җырчыбызны биредә көтәбез. Gülüm akşanın şeşkeleri, gözlerimde sihirli. Ezlim dala almayayım, yüreğine secdeli. Seydiresen, giydiresen, seydiresen, giydiresen. Otan alıp, suya salıp, hislerimde sönülür. Күңелемне йөдүреләренә юл тапты берәгенә. Йөрәкәем өзгәләнә, бары син диеп генә. Сөйдерәсең, көйдерәсең, сөйдерәсең, көйдерәсең. Утан алып, суга
giderəsən, giderəsən Otan alıb, suğa salıb Yüreğimini yeşərəsən Yıl sayın tüzümsüzlük bilen kütüp ala turgan mizgil. Yıl sayın iňlerini bilgiley turgan vakiga. TMTV pремиясы. 27 mart Kazan Expo Halkara Күргәзмә үзәге. Йылдызларыбыз исемлегендә Элвин Грей, Ришат Төхватуллин, Айдар Галимов, Филус Кахиров, Данир Сабиров һәм тагын бик күп җырчылар булачак. Кабатланмас, тамашаны күрми калма. Билетлар инде сатыда. TMTV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып, социаль шелтәрләребездә күзәтергә мөмкин.
Яш кыз минем егет чак, уйнама көлмә икән. Сөймәдә имеш көймәдә, тауларга менмә икән. Әйтәләр дуслар көнләп, мәксез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Туйларда үтте гомернең узмасы дип йөрмә икән. Агарды чәчләр агармас, утларга кердә икән. Әйтәләр дуслар көнләп, мәксез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Hey! Ne işisin sen? Şeyde. Aşağıda bir. İzle. Sonkonda. Sonkonu bir. İlk izleyedim. Ne sakottan varsın. İzle sonkonu değil. Hadi ne sakottan. Evet. Яра бик тирән. Исән калган дәврдә дә хәтерен югалтырга мөмкин. Кадердә, хөрмәттә сиңа тик туган җирдә икән. Оныклар үскәнчә яшә, ятка сер бирмә икән. Әйтсеннәр күрше буларны, сез һаман бергә икән. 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 Артур Исламов үзенә карата булган начар фикерләрне йөрәгенә якын ала һәм шул сыйфатын бердә яратмый. Чөнки андый кешеләр аның кәефен төшерә. Барлык кешегә ошап бетеп булмый. Аңлыйм аны да. Тик нигәдер барыбер күңелне кытыклап тора шул, ди үзе җырчыбыз. Моңсуланма, Артур, без синең белән горурланабыз, ә тамашачыларыбыз сине ярата. Karangı düşlerini darata, ufukta kızarıp dağıta. Yıklama batarım sağına vatanı. Biz mında şitu gülü bu jirde, durup şık yıkından durayda. Şakıra bizdi dan tatarım durayda. Yarsu yürek bizning tende, şiksiz kuvvet bizning şanda. Tarix ağa bizning qonda, battar olga, olga, olga. Yarsu yürek bizning tende, şiksiz kuvvet bizning şanda. Tarix ağa bizning qonda,
батырлык нурлары, татарның тарихи юллары. Без суда һәм җилдә, без исән бу җирдә. Без монда чит түгел бу җирдә, әлемең тибрәлсен күкләрдә. Шакырак киләчәк татарым тарайда. Ярсу йөрәк безнең тәндә, чиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда, аттар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә, чиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда, аттар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә, чиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда, аттар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә, чиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда, аттар алга, алга, алга. Алга, аттар алга. Алга, татар алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә, чиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда, аттар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә, чиксез куәт безнең җанда. Тарих ага безнең канда, аттар алга, алга, алга. Алина Шәрифҗанова үзендә соңга кала торган гадәтен яратмый икән. Ничек кенә тырышса да, бу гадәттән әлегә котыла алмаган. Хит парадыбызга ул шулай да соңга калмыйча килеп җиткән. Карыйбыз һәм алкышлыйбыз. Каен урманы артыннан, кояш
Бәллүр төркем кызларына да вакыт килеп җиткән икән. Озак көттіріп тұрмыша, үзләрен бирегә шақырып, лайыклы урынны тапшырам. Бүген алар бірден бірләр дип исемләнгән җыр башкаралар. Бірден бірләр алыштыргысызлар, хәтер тизбесенә тезелгән. Дилиянең үзендә иң яратмаган сыйфаты ул кызыксынучанлык. Бу сыйфат кирәкмәгәнгә җырчыбызның бик күп көчен һәм вакытын ала икән. Кайчакларында кайбер әйберләрне белми калуын яхшырак ди ул. Дилия Әхмәтшинаның да үзендә яратмаган сыйфатын ачыкладык. Хәзер клибын карап, янәдән тавышларыбызны бирсәк була.
сүрдік қағашы баш ойнадық ғафу ет әдейім ғафу ет әдейім. Сездім туғандарынан яқынан ғафу ет туғаным ғафу ет туғаным әнием дағырым мен сенің бірдігім сен мені ұзатқанда яшын білін йылада ғафу ет әдейім ғафу ет әдейім ғафу ет әдейім ғафу ет әдейім ғафу Иң серле һәм шул ук вакытта тетрәндергеч мизгел. Беренче баскычка килеп җиттек. Алдан тапшыруыбызны искә алыйк, аннан җиңүчебезнең исемен дә игълан итәрбез. Қайданdır ғалам түрінен Yıldız nuru ағып тұрам Bulutlar келем Сағынып кетіп барамла, сағынып қайтам барым Құшағыма жиі-жиі бәхір шақырымын арын Сағынып кетіп барамла, сағынып қайтам барым Кетмә ғия
yazmışında nega tabılmadı. Her bir sabı yüzü bəxti bilen ayak basa durmuş dağına tuvar sabıyının ömrü hislerimde sönüleresin. Oy yuvala tan nurunda, oy buysuna sur yıldızlar, güneş uyada yana güne hem uturasın beni yıkalayan kısqa günü. Oy yuvala bir de Yaş kız minem yigit şak oynama külme iken Siymede imiş kıymede tavlarga minme iken Eydeler dostlar kınılepmek siz haman birge iken Siz haman birge iken Siz haman birge iken Yarsu yürek bizning tanda, cheksiz quvvat bizning shonda, tarix ola bizning qonda, battar olg'a olg'a olg'a. Yarsu yürek bizning tanda, cheksiz quvvat bizning shonda, tarix ola bizning qonda, battar olg'a olg'a olg'a. Артур Хайруллинның да үзендә яратмаган сыйфаты бар. Тиз генә эшләнә торган әйберләрне ул һаман күчереп яки сузып эшли. Кайчакларында шул сыйфатым мине артка тарта ди ул. Артур, үзеңнең тискәре ягыңны син инде ачыкладың. Димәк, ярты эшең эшләнгән. Хәзер шул сыйфатыңны юк итү ягына таба юл тотарга кирәк. Әйтші бәғірім неге мұң соған айылмаясың Әлі бармы мұң зарларың қозыға тошы көңліңні Әйтші бәғірім неге мұң соғына қарашларың Әлі инде араларға ятлар сөзі кірді ме Шымыр қара көзлерің бек сағындым төзмәді Бек азға ғына болса да
күрешергә димләде. Шымырт кара күзләрең әллә инде сизмәдең. Ягымлы карашларыңны йолдызларга тиңләде. Хаман истә әйтерсең кичә очрашканда туган назлы хисләрем. Гомер шулай икән, сизелмичә үтеп китә. Сине бер көн мин югалтсам, белмим җаным түзәрме. Кара күзләрең бик сагындым түзмәдем. Бик азга гына булса да күрешергә димләдем. Шымырт кара күзләрең әллә инде сизмәдең. Ягымлы карашларыңны йолдызларга тиңләдең. Күзләрең бик сагындым түзмәдем. Бик азга гына булса да күрешергә димләдем. Шымырт кара күзләрең әллә инде сизмәдең. Ягымлы карашларыңны йолдызларга тиңләдем. Ягымлы карашларыңны йолдызларга Атнабызның лидерын шын күңелдән тәбриклим һәм тапшыруыбызны бер атнага йомгаклап торам. Сез топ-клип хит парадын карадыгыз. Минем исемем Ринат Тей. Киләсе очрашуларга кадәр исән, имин булыгыз.